Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бүген Россиядә тәрбиячеләр көне. Туризм индустриясе үсештә. Әлмәт спортчылары мәктәп футбол лигасының бүтән Россия ярышларыннан җиңү яулап кайтты. Ел сайын 27 сентябрьдә тәрбиячеләр һәм мәктәпкәчә белем бирүчеләр көне билгеләп үтелә. Бу бәйрәм 1994 елда оештырылган. Балага әхлак тәрбиясе бирү тәрбияченең төп бурычы. Тормыш тәрбиячеләр алдында һәрвакыт югары таләпләр куйды. Замана үзгәрә, аның белән бергә мәгарифкә яңа стандартлар кертелә. Тәрбияче һөнәренең никадәр авыр булуы турында алдагы материалда сөйләрбез. Сер түгел, бала тәрбияләү сабырлык таләп итә торган бик четерекле хезмәт. Тәрбиячеләрнең сабырлыгына мөгаен сыкланмаучы әти-әниләр юктыр. Аларның хезмәте даими рәвештә һөнәри яктан камилләшү, тирән белем, зирәклек һәм күп көч сорый. Нәкъ менә шул сыйфатларның барысында үзенә туплаган тәрбиячеләрнең берсе белән сезне дә таныштырып үтәбез. Сөйләргә теләгән сүзебез Лейсан балалар бакчасының татар теле тәрбиячесе Филүзә Мингазова турында. Ул 49 ел гомерен балаларга багышлаган. Һөнәри юлын тәрбияче булып башлаган. Татарстанда телләр турында карар кабул ителгәннән соң татар теле тәрбиячесе булып эшләп китә. Балалар шөгыльләремә теләп йөриләр. Яратып йөриләр. Алар инде бакчага килгәндә үк мине Филүзә Сафиевна бүген татар теле буламы дип каршы алалар. Максаты балаларга татар теленә мәхәббәт тәрбияләү, кызыксыну уяту өчен дәресләр уен, җыр, спектакль формаларында үткәрелә. Эшнең нәтиҗәләре дә күренә. Балалар татар халкының гореф-гадәтләрен белеп үсәләр. Моны хакта татар кызы, татар малае, республика күләм сәйер, театр, татар сүзе бәйгеләренең дипломнарының булулары да дәлилли. Алайда татар телендә сөйләшүче балалар күп түгел ди тәрбияче. Мин әти-әниләргә әйтер идем. Татар гаиләләрендә балалар белән күбрәк татарча аралашырга. Әлбәттә, әти-әниләр татар теленә өйрәнүләрендә телиләр. Мондагы шөгыльләр белән генә, аз санлы шөгыльләр белән генә балаларны татар теленә генә өйрәтеп бетереп булмый. Лейсан балалар бакчасы тәҗрибәле педагоглар белән дан казана. Филюзу Сафиевну в нашем педагогическом коллективе очень любят, уважают. Она у нас стажист, ветеран. И дети очень ждут татарского языка. Бегут с удовольствием на занятия. Их Филюза Сафиевна всегда с улыбкой встречает. Сабыйларым, әлдә сез бар әле, сезнең белән яшим яшәреп. Улгаясым килми, беләсезме, яшим ахыры сездән көнләшеп. Бала чакта алган тәрбияне соңрак бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмасы дигән күренекле якташыбыз Ризаэддин Фәхреддин. Тәрбия төшенчәсе беренче чиратта шәхси мисалыңны күз алдында тотса да, моңа хезмәт тәрбиясе дә иҗат та керә әлбәттә. Мисал өчен Елхавай мәктәбе укытучысы Халидә Шаймарданова Шәйхулова иҗат аркылы туган телгә мәхәббәт тәрбияли. Түбән Абдулның өлкән буын кешеләре ватаннарына булган мәхәббәтләрен балаларга бирү яклы. Шушы авылда туып үскән Халидә апа Шириязданова Елхау авылы мәктәбендә татар теле һәм рәсем дәресләре укыта. Һәм авылына булган мәхәббәтен нәкъ менә үзенең дәресләре аша укучыларына тапшыра. Халидә Габдрахман кызы Түбән Абдулда туып үсә. Елхой авылында белем ала. Кечкенәдән укытучы булырга хыялланып, махсус һөнәр үзләштергәннән соң да укыган мәктәбенә эшкә кайта. Рәсми рәвештә эшли башлаган вакытка инде 36 ел узган дип искә ала укытучы. Бүген ул балаларга татар теле һәм әдәбиятына өстәп рәсем дәресләре дә бирә. Аның балалар белән ясаган кул эшчәнмәләре авылда гына түгел, район һәм республика күләмендә уздырылып килгән бәйге күргәзмәләрдә бик еш кулланыла. Педучилищеда бик яхшы укыттылар безне кул эшләренә, укытучысы, хезмәт укытучысы бик яхшы Анна Степановна, аның дәресләрен бик ярата идек. Ул үзенең теләгендә булгандыр инде, теләгең булса эшләп буладыр инде.
Якташыбыз Әсхат Сайлах повесты буенча балыкчы малайлар әсәре һәм 3 кыз татар халык әкияте буенча укучылар белән бергәләп мультипликацион фильмда төшереп караганнар алар. Баштан oyuncuklarını, kurçaklarını yasadık. Onların hareketke kitleri deriz bu plastilиныбыз bizin kipke katıp gitti. Onu hareket kitleri ağırrak. Әйберләргә бер кетеп, анда кайсын җипкә бер кетеп, үзебез парт астына кереп шулай йөрттегенде без аларны хәрәкәткә китердек, сулар агызып, елгаларында ясарга кирәк дә мультфильмда. Суыбыз парт астына дагып китте инде. Халида апа иҗат итү һәркемгә уңай тәэсир итә дип саный, шуңа күрә озак еллар дәрестән тыш махсус түгәрәк тә алып бара. Безнең бүлмәбездә шундый, бөтен авылның күренеше тәрәзәдән күренеп тора. Менә күп кенә үзебезнең татар сүзләре онытыла бара бит безнең. Шул эшләгән вакытта мин үзебездәге мишәр сүзләрендә, әдәби телдәге сүзләрне дә аларга җиткерергә тырышам. Татарча атарга тырышабыз. Балалар хәзерге телефонда булгач барыбер рус терминнарын күбрәк кулланалар бит инде. Ә без шул сүз әйбер ясау аркылы сүзләребезне дә саклап калалабыз дип уйлыйм. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүтін дөнья туризм көне 27 сентябрьдә дөньяның күпчелек илләрендә, шул исәптән Россиядә дә билгеләп үтелә. Бу көн сайын булган эшләрне артқы планга калдырып, елга ярына, урманга яки безнең ил бай булган башка урыннарга чыгып, үзен бер тапкыр булса да сәяхәтче итеп хис иткән кешеләрнең бәйрәме. Һәм әлбәттә бу уңайлы һәм куркынычсыз ял итүне тәкъмин итүчеләр, туристлык компанияләре, музей хезмәткәрләре, кунакханә комплекслары җитәкчеләре һәм эшчеләре. Туристлык бизнес өлкәсендә турыдан-туры эшләүчеләрнең бәйрәм көне. Мы сегодня с вами проведем первое занятие на туристской полосе препятствий. Арсений Кузнецов әтиәнисе белән урманга сәяхәтләр оештырырга ярата. Анда ул практикада спорт туризмы дәресләрендә алган белемнәрен куллана. Мне нравится на этих занятиях то, что здесь очень много интересного и учат забираться куда-нибудь на веревке, куда-нибудь еще. Очень нравится. Поворачиваемся лицом к обрыву, веревку кладем, вот так вот перекидываем через себя. Бүген дәресләрдә балалар спорт ысулы белән күтәрелү һәм таудан төшү алымын өйрәнделәр. Дәресләр барышында укучылар физик көч үстереп кенә калмый, әйләнә-тирә мөхитне, яңа җирләрдә ориентлашуны өйрәнәләр. Это путешествие, это открытие новых территорий, это познание самого себя, своих возможностей и возможность удовлетворить так стремление к риску, наверное, что присуще, в общем-то, всем детям. Но при занятии спортивным туризмом вот этот вот элемент, когда есть риск, он обеспечивается безопасностью, страховками, самостраховкой. Бүген туризм үсеше ярдәмендә дөньяның матурлыгыннан теләгән һәркем ләззәтләнә ала. Безнең ил дөньядагы иң зуры булганлыктан, монда төрле ял итү мөмкинлеге бар. Росстат мәгълүматлары буенча 2022 елда туристлар Россия буенча 154 миллионга якын сәяхәт ясаган. Белгечләр әйтүенчә, бу 2 еллык булганнан 4 тапкыр күбрәк. Люди начали путешествовать по России, в том числе на короткие дистанции, какие-то на ближние республики. Увидели, как у нас прекрасно, как у нас красиво, интересно, вкусно, разнообразно. Естественно, это веерно потянуло интерес других туристов. Бүген миллионлаган сәяхәтчеләр һәм туризм өлкәсендә белгечләрнең лаеклы бәйрәме һәм мөгаен аны бәйрәм итүнең иң яхшы ысулы яңа сәяхәт планлаштырудыр. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Илебезнең баш каласы Мәскәүдә Россия футбол союзының футбол школы проектына керүче мәктәп футбол лигасы турниры тәмамланды. Төрле регионнардан җиңүчеләрне җыйган ил күләм ярышларының финалында әлмәтлеләр дә катнашты. Республикадан якларга барган 16-нчы мәктәптә белем алучы кызлар белән Алина Хәсәншина аралашып кайтты. 16-нчы мәктәпнең 16-нчы регион командасы мәктәп футбол лигасының финалында икенче урынны яулап, Мәскәүдән җиңү белән кайта. 16-нчы мәктәптә ил күләмендә яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләрне өзелеп көтәләр һәм матур итеп каршы алырга әзерләнәләр. Туган мәктәпләре шулай җылы каршы алуына һәм тәбрикләүенә футболчы кызлар бик шат. Күпләре өчен Мәскәүдә уйнау сәяхәтнең дә, осталыкның да яңа үрләре һәм тәҗрибәсе.
Мы получили очень много эмоций, мне очень все понравилось. Москва великолепная. Спасибо тем, кто поддерживал нас на трибунах, им очень было приятно. Мне понравилось очень погулять по Москве больше всего. Игра тоже очень хорошо понравилась, прикольная была. Нам понравилось то, что все трибуны поддерживали нас. Yorshallы, Nurlat һәм Биектау командаларында республикабыздан яклап үз яшь төркемнәрендә чыгыш ясый. Коллектив из Альметьевска играет против Ижевской команды «Пирамида 100». Бары тик Әлмәт кызларының 16-нчы регион командасы гына 2нче урынны яулый. Укытучылар сүзләренчә, бу зур уңыш һәм яхшы нәтиҗә. Аплодисменты для девчонок из команды 16-й регион Республика Татарстан. Россия футбол союзының мәктәп футбол лигасы бүтән Россия ярышларында 96 команда катнаша. Егетләр һәм кызлар 3 яшь төркемендә чыгыш ясый. 240 матчта 1200 кеше катнаша. Ярышларның җиңүчеләре һәм призерлары илнең 17 төбәге командалары була. Һәр команданың берәр катнашучысы шәхси бүләкләр ала. 16-й регион Республика Татарстан. Эвелина Шевчук. Эмоции очень рвут из себя. Нас с Сабиной позвали на просмотр «Спартак». Понравились мы, как играем. Большинство из нашей команды забила я. Потом идет Сабина. В группе бомбардиров я заняла 2-е место с всей страны. Вот. Линия Хасаншина, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында соңгы елларда ГТО нормативларын кабул итү буенча да зур эш алып барыла. Актүбә бистәсендә тантаналы рәвештә ачылган ГТО мәйданчыгы моның ачык дәлиле. Монда уңайлыклар Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булды. Бүтән уңайлыклары булган әлеге мәйданчык Татнефть гранты ярдәмендә төзелгән. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин актүбәлеләрне сәламләп сәламәт яшәү рәвеше алып барырга индәде. Спорт бәйрәмендә ГТО җәйге фестиваленең сайлап алу этабы да узды. Спорт сөючеләр озынлыкка сикерү, йөгерү, яткан килеше гәүдәне күтәрү, җирдән үтелү, турникта тартылу буенча нормативлар тапшырдылар. Бүгенге шулар иде. Милләт Сәнгарева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.